яңа чыккан китапның презентация була. Бу Татары Уфимского уезда дигән китап. Сез монда залда булган кешеләр аларны кулларыгызга алгансыздыр инде. Һәм шулай ук тиражның бер өлешен, Энгель Нәвапович, без районга бүләк итәбез. Иншалла, бөтен сезнең авылларда бу китап булыр дип ышанабыз. Институтның фундаменталь хезмәте, җиде томлы Татар тарихы. Залыбызда никадәр кунаклар җыелды. Шулай ук безнең Zoom аша йөздән артык халык безне тыңлап бара. Татарстанның төрле районнардан кунаклар залда да утыралар һәм шулай ук инде безнең күрше Башкортстан Республиканың төрле районнардан, Уфадан безнең мәртәбәле кунакларыбыз килде. Рөхсәт итегез, безнең Башкортстан татарларыннан котлау сүзенә, котлау өчен сүзне хөрмәтле Мөхәммәт хәзрәт Галләмовка бирергә. Уфа шәһәренең Ихлас мәхәлләсе мәҗлесе рәисе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Миһербан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Газиз халкым, галиҗәнап президиум, халкыбызның шөһрәтле галимнәре! Шөһрәтле ислам галимнәребез безгә шуларны бәян итә. Адәм баласын, милләтне, дәүләтне аякта тотучы бер көч бардыр ки, ул тарихтыр. Тарихны никадәр яхшы белсәң, Шулкадәр илаһиятче булырсың, шулкадәр, шул дәрәҗәдә кадер-хөрмәтең, шәрәфең булыр бу дөньяда, дип безләргә нәсыйхәт итәләр. Әйе, бу, хакыйкать. Мин сезләргә олуг Ватаныбыз Русиянең милли һәм мәдәни мәркәзе булган Башкортстаныбыздан һәм безләргә, татар халкына, муен тамырларыбыз кебек якын башкорт халкыннан да сәламнәр алып килдем. Татарстан, бүген җиреңне үбеп, дидек догалар гәүһәри, һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри. Көлтәне көлтә итеп тоткан көч, куәт, ул аны бәйләп торган бер тылсымлы баудыр. Менә шушы көлтә итеп без җыелдык. Актаныш җиренә. Инде мин бу утырыштан, бу конференциядән гамәл ияләре булып, Актаныштан кайткач та, Россиянең нинди генә төбәкләрендә яшәсәк тә, сүзләребезне гамәлгә ирештерсәк иде дип догалар кылмактамын. Менә шул гамәл һәм сүз хакында әһли ислам галимнәребезнең бер генә фикерен сезнең йөрәкләрегезгә мәгънәви орлыклар итеп чәчәм. Алар шытып чыксын да, үзенең бөреләре белән, чәчәкләре белән тормышыбызны бизәсен иде дип догалар кылмактамын. Менә бер өйдә картайган песи яшәгән. Тычканнар аулый алмый, тота алмый башлаган. Өй хуҗасы бу мәсьәләне тиз генә аңлап алган да өйгә яшь песи алып кайткан. Яшь песи бер атна да үтмәгән, монда ияләшкән тычканнар көтүенең яртысыннан күбен кырып та бетергән. Һәм карт тычканнар җәһәт кенә утырыш үткәргәннәр. Бу куркынычтан ничек котылырга? Араларындагы иң акыллы, иң олы тычкан, Миндә бик матур бер фикер бар. Бу яшь песинең муенына кыңгырау элергә кирәк. Песи кыймшанган саен безгә куркыныч килүе хакында хәбәр киләчәк кыңгырау тавышы белән, дигән. Барысы да бу көчле фикер, соклангыч идея дип чыелдашканнар. Һәм бу олы тычканның үзенә үк песинең муенына кыңгырау элергә тәкъдим иткәннәр. Юк инде, кем сезгә бу фикерне әйтте? Бу бит минем идея. Ә тычканны арабызда иң олы гәүдәлесе куерга тиеш, дип әйтә сала. Олы гәүдәле тычкан, Юк, бу гаделсезлек. Мин олы гәүдәле булсам да, песи белән чагыштырганда мин бит бик кечкенә. Песинең муенына кыңгырауны иң җитез булганыбыз таксын. Һәм бөтенесе дә иң җитез тычканга борылалар. Ул да юк, бу гаделсезлек. Мин җитез булсам да, песи белән чагыштырганда бик әкрен йөгерәм. Әйдәгез, бу эшне арабыздагы иң кыю тычканга тапшырыйк, диләр. Барысы да иң кыю тычканга борылалар һәм иң кыю тычкан әйтә, Әйе, мин, әлбәттә, бик кыю, ләкин мин бит ахмак түгел. Бу бит үз-үзеңне үтерү, мин бу эшне башкармыйм, дип баш тартты. Менә шулай бер-бер артлы тычканнар баш тарттылар. Ә инде яшь песи тагы да бер атнадан тычканнарның бөтенесен дә кырып бетерде. Бу риваятьтән шундый бер дәрес алабыз, кардәшләр. Әгәр дә безнең фикерләребез, максатларыбыз менә сүздә генә калса, әгәр дә без аны гамәлгә ашыра алмасак, аның азагы үкенеч, трагедия булып бетүе мөмкин. Мин халкыма, сезләргә зирәк зиһен, камил акыл, тулы иман белән Олуг Ватаныбыз Русия вә җәннәт кебек мәмләкәтләребез Татарстан, Башкортстан күкләрендә бәхет кояшыбыз, җиһан кочагында иминлек йолдызыбыз балкысын дип догалар кылмактамын. Инде без кунакта, кунакка килдек Актанышка. Кунакка бүләксез килү ул Тегермәнгә бодайсыз барган кебек, диләр. Әйе, иң шәрәфле, иң зур бүләк, кардәшләр, гасырлар төпкеленнән килгән бер хакыйкать, ул китап, ул язма. Чөнки ул мәңгелек. Бу борынгы гарәп, грек, әрмәни халыкларында да шулай, Аллага шөкер, безнең татар, башкорт халкында да бу шулай. Ә хәзер безнең мәгънәви бүләкләребезне Бөтендөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллегенең җитәкчесе, Уфа Ихлас мәхәлләсенең имам хатыйбы, яшь галим Альфред Дәүләтша сезнең каршыгызда. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хөрмәтле Энгель Нәвап улы, хөрмәтле Радик Галим улы, хөрмәтле конференциядә катнашучылар! Сезгә зур рәхмәт! Әлбәттә, без инде Башкортстаннан, Уфа шәһәреннән Күп сәламнәр җиткерәбез барчагызга да. Изге җомга көнебез мөбарәк булсын һәм инде бу конференциянең һәм бу сезнең гамәлләрегезнең һәм уртак безнең гамәлләребез хәерле булсын. Зур рәхмәт сезгә. Һәм әлбәттә инде мәгънәви бүләгебез быел дип 2020 нче елның инде Хезмәте, Ихлас мәхәлләбезнең хезмәте, ул Ихлас Шәриф журналының, матбааның унынчы саны, Энгель Давыт улы, сезгә.